Татарстанда шилтер бәйрәмнәр тезелеп китте. Бүген Татарстанның кунакчыллыгы, Россиянең мәгарифе һәм республиканың халык бәйрәмнәре турында сөйләшербез. Сезнең белән билем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда. Киләчәкне оештырып, Казан дөнья күләм мәгариф җәмәгатьчелегенең үзәге. Телемост аша халыкара мәгариф форумында нинди очрашулар узды? Халык бәйрәмнәре Татарстанда милли бәйрәмнәр ничек узды? Казанда дөнья дәрәҗәсендә масштаблы вакыйга узды. Татарстан башкаласында киләчәкне формалаштыру дип исемләнгән мәгариф министрлыкларының халыкара форумы узды. Аны Россия мәгариф министрлыгы һәм Татарстан хөкүмәте оештырды. Форум дус илләрдән 20дән артык министр җыйды. Катнашучы илләр арасында Куба, Венесуэла, Конго, Пакистан, Катар, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Афганистан һәм башка дәүләтләр бар. Онлайн форматта тагын 8 ил вәкилләре кушылды. Әлбәттә, бәйсез дәүләтләр берлеге илләреннән кунаклар да бар иде. Форумда катнашучылар икътисадны үстерүдә мәгарифнең роле, сыйфатлы белем алу мөмкинлеге, яшьләр белән эшләү, балалар ялы, чит илләрдә рус телен укыту турында фикер алыштылар. Моннан тыш, төрле илләр вәкилләре мәгариф системаларын үстерү һәм халыкара хезмәттәшлекне ныгыту тәҗрибәсе белән уртаклашты. Форумда катнашучыларга Россия президенты да мөрәҗәгать итте. Форум ачылуның төп тезислары турында Эльвира Җамалетдинова. Рус халык җырлары һәм биюләре шулай Казанда 30дан артык дус илдән мәгариф министрлыгын каршы алдылар. Пленар утырыш алдыннан мәгариф оешмалары күргәзмәсе узды. Алар барысы да кунаклар белән тәҗрибә уртаклашырга әзер иде. Мәсәлән, кунакларда адымнар полилингваль комплекс астында айрыуча кызыксыну уяткан. Биредә уникаль педагогика продуктлары барлыкка килә. Мәсәлән, шул ата-аналар эшләр өчен ата-аналар университеты китабы каршыгызда. Килешү фәлсәфәсе, уникаль гарәп теле дәреслеге, беренче тапкыр Рәсәй күләмендә язылган балалар өчен икенче тел буларак. Гомумән алганда инглиз телендә, татар телендә инде аеруча игътибарыгызга лаеклы дәреслегебез. Күргәзмәдә Россиянең башка шәһәрләреннән килгән кунаклар да үзләренең белем бирү проектлары турында сөйләделәр. Шулай Мәскәүдән килгән Тәрбия институты илнең әйдәп баручы фәнни учреждениесе булып тора. Ул Россиядә тәрбия үсешенең стратегик өстенлекләрен билгели һәм тәрбия өлкәсендә дәүләт проектларын координациялый. Киләчәкне формалаштыру форумында Татарстан алар белән үзара файдалы хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Наталья Агре сүзләренчә, алар бергәләп традицион гаилә кыйммәтләрен массаларга күрсәтә алачаклар. Сегодня ищем сотрудничество с нашими коллегами. Бүген коммуникацияләр төзү өчен бөтен дөньядан килгән кунаклар белән хезмәттәшлек эзлибез. Балачак өлкәсендә уртак тикшеренүләр үткәрү бик мөһим. Бүген бездә гаиләдә традицион тәрбия, яшьләрнең кыйммәт ориентирларын өйрәнү буенча фәнни тикшеренү бар. Без СНГ илләрендәге коллегаларыбыздан тәрбия өлкәсендәге шул ук традицияләрне ничек кире кайтарырга икәнен сорамакчы булабыз. Пленар утырыш Владимир Путинның сәламләү сүзе белән башланды. Видео мөрәҗәгатендә ул Россиянең көчле белем бирү потенциалы барлыгын билгеләп үтте. Соңгы елларда бөтен система модернизацияләнде бит, һәм бу эш даими рәвештә яшьләрнең сорауларын һәм масштаблы бурычларны исәпкә алып дәвам итә. Очень важно, чтобы во всех странах люди имели равные возможности для реализации своего таланта, для получения образования, а государства гарантировали его доступность. Активнее внедряли современные стандарты, которые бы не только давали добротный багаж знаний и навыков, но и прививали молодому поколению ценности, основанные на традициях и культуре своих стран и народов. Россия мәгариф өлкәсендә алдынгы тәҗрибә уртаклашырга һәм аны башка илләрдән алырга әзер. Шул ук вакытта үзенчәлек, мөстәкыйльлек һәм суверенлыкны саклау зур әһәмияткә ия. Шулай итеп, Андрей Фрусенко Татарстан үрнәгенә мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренчә, республикада төрле милләт һәм дин кешеләре тату яши. Башка илләр белән дә шулай ук хезмәттәшлек итәргә кирәк. Это важно для всего мира. Бу бөтен дөнья өчен мөһим, чөнки без төрле булуыбыз белән көчле, ләкин бу аерма
Biz bir-birimizni hurmat etmaymiz degan so'z tugul, bu Rossiya uchun bek muhim. Men tag'in bir topqir Mintemir Sharipovichga ham Tatariston yetakchiligine rahmat bildirasim kela. Chunki bu respublika nechuk turli qarashlarni, turli bilimlarni, turli fikrlarni birlashtirib, birdam kuchli davlat bo'lib qolarga misol bo'lib tura. Утырышта төп доклад белән Россия мәгариф министры да чыгыш ясады. Сергей Кравцов бердәм дәүләт имтиханның белемнең иң югары технологияле күрсәткече дип атады. Имтиханны язу процессы үзенчәлекле, бланкларны принтер аша аудиториядә чыгаралар, эшләрне оператив эшкәртәләр, ә нәтиҗәләрне укучылар 10 көннән соң белә алалар. Министр сүзләренчә, Россия ЕГЭ үткәрү технологиясе белән дус илләр белән уртаклашырга әзер. Каждая страна уникальна, уникальна ее история, культура, и мы с большим уважением будем относиться. Һәр ил үзенчәлекле, аның тарихи мәдәнияте уникаль. Без һәр илнең сайлауына зур хөрмәт белән карыйбыз һәм бары тик диалогларда гына кызыклы тәкъдимнәр турында фикер алышачакбыз. Хезмәттәшләребездә безнең бердәм тәрбия эше системасы, безнең халыкара балалар ялы үзәкләре, безнең уку әдәбиятларыбыз, уку җиһазларыбыз зур кызыксыну уятты. Халыкара хезмәттәшлек темасын Россия мәгариф һәм фән министры дәвам итте. Хәзерге вакытта Россия югары уку йортларында 350 меңнән артык чит ил студенты белем ала. Шул ук вакытта Россиядә чит ил кешеләрен бушлай укыту өчен квота ел саен арта. Соңгы 3 елда ул 2 тапкыр үскән. Валерий Фальков билгеләп үткәнчә форумда партнерларның киң вәкиллеге мәгариф өлкәсендә үстерү бурычларының истәлекле булуын күрсәтә. Шуңа күрә Россия яңа килешүләр нигезендә үзгәрергә әзер. Качественное образование ценится во всем мире. Сыйфатлы белем бөтен дөньяда кадерләнә, шуңа күрә безнең система вакыт чакыруларына туры китереп үзгәрә, заманчарак һәм җайлырак була. Үз ичендә илебездә булган барлык яхшылыкларны ала, дөньяда булган иң яхшы практикаларны исәпкә алып һәм бәяләп. Планлаштырылган үзгәртүләргә карамастан, без студентларның беренче чиратта чит ил студентларының мәнфәгатьләрен тулысынча тәэмин итәчәкбез. Үз докладлары белән башка илләрдән килгән министрлар да чыгыш ясадылар. Аларның күбесе Советлар Союзы белән хезмәттәшлек итү мизгелләрен искә төшерде. Аларның сүзләренчә, бу күп фәннәрдән белемнәрне камилләштерергә ярдәм иткән. Хәзерге вакытта чит илләр шулай ук Россия белән партнерлыкка керергә әзер. Шулай итеп, Катар министры белем бирү процессына ясалма интеллектны кертү тәҗрибәсе белән уртаклашырга тәкъдим итте. Ә Үзәк Африка Республикасы вәкиле уку йортларының иминлеген тәэмин итү программасы турында сөйләргә әзер. Соңгы 20 ел эчендә Россиядә бөтен мәгариф системасы камилләштерелде. Бар балаларда бушлай сыйфатлы мәктәпкәчә гомуми һәм өстәмә белем алуга тигез хокуклы. Балаларның сәләтләрен һәм талантларын ачыклау һәм аларга ярдәм итү системасы дөньяда иң нәтиҗәлеләрнең берсе. Тәҗрибәне үзләштерү халыкара форумның максатларының берсе. Чит ил делегацияләре Татарстанның берничә мәктәбендә, балалар бакчаларында, колледжларда укытуда алдынгы тәҗрибә туплаган югары уку йортларында булдылар. Аларга балалар бакчасыннан алып югары уку йортларына кадәр балалар һәм яшүсмерләрне укытуның яңа практикаларын күрсәттеләр. Форум берничә көн дәвам итте. Бу вакыт эчендә чит илләр генә түгел, төбәк-ара элемтәләр дә җайга салынды. Эльвина Минабетдинова тулырак. Телевизион күпер Рәсәй Көньяк Осетия Республикада Ленингорск бистәсендә рус телен һәм мәдәниятен өйрәнү үзәген ачу тантанасы узды. Все те, кому в принципе не безразлична Россия, могут воспользоваться этой площадкой, то есть могут прийти смотреть фильмы на русском. Россиягә битараф булмаган һәркем бу майданчыктан файдалана ала, ягъни рус телендә кино карарга, Россия әдәби классикасы белән таныша ала. Демәк, тарих, мәдәният, музыкаль әсәрләр өлешендәге барлык күләм бүгенге көндә Россиядә булган һәр нәрсә белән бөтенләй таныша ала. Шул исәптән рус телен өйрәнергә була. Рус телен белгән кешеләр мәдәнияткә, тарихка тирән чума ала. России совсем могут знакомиться, в том числе изучать русский язык. А те, кто русским языком владеют, могут более глубоко, скажем так, погружаться в культуру, в историю. Рәсәй теле, тарихы, мәдәнияте. Уку яшьләр өчендә, өлкәннәр өчендә мөмкин. Рус телен һәм мәдәниятен Осетия халкы Армавир педагогия университеты укытучылары җитәкчелегендә камилләштерәчәк. Истәлекле вакыйганы хезмәттәшлек турында меморандум белән ныгыттылар.
Шундый ук меморандум Абхазия Республикасы мәгариф министры белән имзаланган. Анда Россия үзәге Гал шәһәрендә Пушкинның туган көнендә һәм бөтен дөнья рус теле көнендә ачылды. Быел дус илләрдә рус телен өйрәнү буенча 50 үзәген ачу планлаштырыла. На мой взгляд, главный итог форума заключается в том, что мы открытая страна. Минемчә, форумның төп нәтиҗәсе без ачык ил, безнең белән дус илләр аралашырга тели, укытучылар белән алмашу, укытучылар әзерләү, һөнәрлеген күтәрү, укучылар белән алмашу, балалар ялы. Біз шул исәптән безнең илләр арасында торган яңа чакыруларны өйрәнү буенча шундый эшче төркем булдыру мөмкинлеге турында килештек. Рабочие группы по изучению тех новых вызовов, которые стоят перед нашими странами. Халык ара форумда 30 дус ил катнашты. Мәктәпләр төзү, рус телен өйрәнү буенча ачык белем бирү үзәкләре булдыру, чыгарылыш имтиханнары, чит ил министрларының зур кызыксынуын Россия инженерлык мәктәпләре һәм Совет мәгариф системасы уята. Форумда традицион кыйммәтләрне саклауның мөһимлеге турында да сөйләштеләр. Многие министры говорили о традиционных ценностях. Күп кенә министрлар традицион кыйммәтләр турында сөйләделәр. Традицион кыйммәтләрне якларга һәм кызганычка каршы күп кенә Европа илләрендә мәгариф системасында булган, әлбәттә, бернинди дә яхшылыкка китермәячәк тайпылышларга юл куймаска кирәклеге турында. Форум нәтиҗәләре буенча онлайн платформа булдыру турында карар кабул ителде. Аның ярдәмендә форум катнашучылары мәгълүмат, тәҗрибә белән уртаклаша һәм уртак проектлар турында даими рәвештә фикер алыша алачак. Симых, Уяв, Сабантуй. Татарстанда нинди генә бәйрәмнәр юк, алар барысы да милли һәм тел традицияләре белән бәйле. Бу бәйрәмнәр турында хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам дуслар, ниһаять без яраткан бәйрәмнәр җитте. Сүз әлбәттә Сабантуй хакында. Кичкенә вакытта өр-яңа киемнәрне киеп, ел буе җыйган акчаларны кисәгә салып, майданга чыгып китәсең. Быел яраткан милли бәйрәмнәр ничек үтә? Бу хакта бүгенге чыгарылышта сөйләрбез. Татарстаныбызда Сабантуйлар гөрләй. Кичкенә авыллардан алып район үзәкләре, зур шәһәрләргә кадәр милли бәйрәмнәргә үткәрә. Татар яшәгән һәр почмакта Сабантуй моңнары яңгырый. Уллар өчен очрашу майданы, көрәш, ат чабышы, кулга менү кебек уеннарны карау булса, балалар исә үзләренең эшләре белән мәшгуль. Алар өчен нинди генә уеннары юк. Иң яратканнарының берсе ул капчык киеп, кашыкка йомырка салып йөгерү һәм әлбәттә баудан бүләкләр кисүдер. Хәтта соңгысына су буе кадәр чиратлар да җыела. Иң мөһиме монда катнашу һәм Сабантуйдан буш кул белән кайтмау. Июнь ул милли бәйрәмнәргә бай ай. Шулай ук республикада мариларының Симык бәйрәменнән билгеләп үттеләр. Татарстанда төрле милләт вәкилләре яши һәм барсында да халык бәйрәмнәренә рәхәтләнеп йөри. Сәлам Симык бәйрәм белән дәне. Анда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Бердәмлек шуннан күренә ул. Отрадно, что сегодня увеличивается число участников и зрителей праздника. Марийцы дружелюбный, трудолюбивый народ, который бережно относится к своему языку, традициям и обычаям. Тагын бер милли бәйрәм хакында сөйләмичә мөмкин түгел. Сүз Гершит хакында. Нинди бәйрәм ул? Анда ат чабышлары, көрәш һәм биюләр уза. Июнь аенда Удмурт бәйрәме Гершит билгеләп үтелде. Баулы районының Киткүл ярында удмуртларның милли бәйрәме узды. Бу тәрҗемәдә исә Плуг мәҗлесе дигәнне аңлата. Бу язгы кырышлары тамамланганнан соң бәйрәм итү. Кара әле, бу безнең Сабантуйга охшаган бит. Мы приехали из деревни Потапова-Тумбарлы, мы коренные удмурты. Мы приехали всей семьей посетить такой праздник, который называется Гершит. Нам здесь очень все понравилось, поели кашу. Бу атнагымна шулар иде. Сәламәт булыгыз, очрашырбыз. Кунакчылык беренчел гадилектән һәм антик бөеклектән торган сыйфат дип әйтте 20-нче гасыр башы француз актрисасы Сара Бернар. Татарстан кунакларын зурлап каршы ала белә һәм яңа танышуларга ачык. Иң мөһиме кунакчылык. Сау булыгыз.